Bu yıl Tatarstanda gına түгел, Россия күләмендә зур вакыйга буларак исламның Идел буе Болгар дәүләтендә кабул ителүенә, рәсми рәвештә кабул ителүенә 1100 еллыгы бәйрәм ителә. Бу гаҗәп дәрәҗәдә кызыклы. Мин хәтеремдә аның элекке 1100 еллыгын үткәргән вакытта, бу элекке үткәрү 1989 елда булды. Ләкин быелгы хәтле шундый күп кырлы мероприятиялар, күп кырлы, күп конференциялар төрле җирдә узды, чит илләрдә дә узды, Мәскәүдә дә узды. Мәсәлән, без декабрь ахырында Шәрык институтында шулай ук нәкъ шуңа гына багышланган зур конференция булды һәм бик мәгънәле булды. Ләкин шулай да сорау кала, юбилейга шушы юбилейны үткәрүнең тамырлары хакында сөйләү. Чыннан да кайдан килгән, бөтенләй инде әле читтә урнашкан, төньякка таба урнашкан мөселман илләреннән ерак булган Болгар җирләрендә, Идел буйларында ислам безгә кайдан килгән? Чыганакларга караганда һичшиксез моның тамырлары ерак вакытларга, Азов буе болгарларына, хәзәрләргә китә. Анда Төрки каганлыгы таркалганнан соң Идел Азов буе Болгар дәүләте 632-дән алып 669 елга хәтле яши. Хәзәр каганлыгы инде 650 еллардан башлап, кайберләре аның 10 гасырга калдыралар, ләкин мин 11 гасырның урталарына хәтле яшәгән дип уйлыйм. Менә шушы дәүләтләр белән бәйле тамырлары. Бу теге киңрәк алсак, бу Россиядә исламның беренче адымнары да шуннан башлана. Беренче адымнары. Бу нәрсә белән бәйләнгән? Беренче чиратта миссионерлыктан тыш, билгеле гарәпләр тынычлык белән миссионерлык юлы белән дә ислам динен бу якларда тараталар, ягъни Көньякта, Төньяк Кавказ буе, Дон буе, Азов буе җирләрендә. Ләкин соңрак хәлифлек һаман киңәя бара, бу сугышлар белән бара. Хәлифлек гаҗәп дәрәҗәдә зур территорияларны били. Көнбатышта Гибралтар бугазыннан башлап, инде көнчыгышта Инд елгасына хәтле, Индия елгасына хәтле, көньяктагы дәүләтләрне санап бетерлек түгел, Сирия, Гыйрак, Иран һәм башкалар, һәм төньякка таба юнәлеш. Ләкин төньякка таба юнәлештә монда Хәзәр каганлыгы тоткарлык ясый, чөнки Хәзәр каганлыгында бик күп диннәр үзара яшәсәләр дә, монда христиан дин дә тарала, чөнки Византиядә якын гына тора күршедә, аннары Кавказ арты илләреннән дә сыркып кирип тора христиан дине. Аннары соң элекке Тәңре динен беренче чиратта тоталар, һәм аны бераз үзгәртә дә, хәтта Хәзәр каганлыгында ул Тәңре хан дип йөртелә. Бу мәҗүси диннең төп алласы, төп илаһияте. Аннары соң инде әкренләп шушы гарәп миссиясе, миссионерлары тарафыннан таратыла башлый. Һәм шушы киңәйгән вакытта, шундый каршылыклар булган вакытта ул яулап алу сугыш формасында да дәвам итә. Гарәп сугышларын ике этапка бүләргә мөмкин. Бу 642-652 еллар һәм икенче этап инде 706-дан 738 еллардагы гарәп сугышлары. Бигрәк тә икенчесе турында сүз әйтергә кирәк. Бу вакытта бу гаскәрләрне хәлиф үзе Мәрван II Мөхәммәд бин Мөхәммәд җитәкли һәм ул зур уңышларга ирешә, Хәзәр каганлыгы җиңелә, пранзаран килә. Бу вакытта инде әкренләп Азов буе Болгар дәүләте дә сүнеп бара, һәм ул Хәзәр каганлыгына кушыла аның җирләрендә, һәм икесенә дә бу яулар нык тәэсир итә. Һәм элекке мин менә онытып җибәргәнмен Яһуд дине турында. Яһуд дине инде бер ара Руша Булан каган вакытында хәзәрләрдә дәүләт дине буларак кабул ителә. Билгеле, бу дәүләт дине югары
катламдагына нигездә кала. Гади халык, шул исәптән булгарлар да һәм гади булгар хәзерләр дә бу динне һич тә кабул итә алмыйлар, чөнки ул һич тә аларның психологиясенә дә, болгарларның хәзерләрнең психологиясенә, тарихына да, гореф-гадәтләренә дә туры килми. Чыннан да Яһуд дине ул хәзерге заманда да бер халыкның гына дине, ул Яһудларның дине, шуның өчен без татарлар һаман да халык исемендә һәм дин исемендә бер исем белән генә йөртәбез, Яһуд. Һәм хәзерләр җиңелгәннән соң инде калган мәҗбүр була ислам динен кабул итәргә, хәзер калганы. Ләкин бу озакка бармый. Аннан соң инде хәзерләр киткәч, алар яңадан Яһуд диненә кайталар. Ләкин ансын алдарак соңрак әйтергә мөмкин, яңадан ислам динен кабул итүдә булачак 10нчы гасырда. Һәм шушы вакытларда инде тузгаган булгар хәзерләрнең бер өлеше өчен китә төньякка таба. Төньякка таба качып баручы булгарларны Мәрвән 2 эзәрлекләп бара. Һәм ул хәтта җитә Саратов, Самараның урманлы җирләренә хәтта чыганакларда шулай дип языла. Бу ниндер йөгереп бару формасында гына түгел, төрле җирдә төрлечә тукталып калалар, озак вакытлар яшиләр, аралашалар гарәпләр белән, ниләр белән. Һәм шушы вакытта болгарларның шушы Азов буйларында яшәгән бер кабиләсе бәрәнҗәрләр ислам динен кабул итәләр. Шунысы кызык, менә алга таба китсәк без, Әхмәт ибн Фатлан катнашындагы Багдад илчелеге килгәч, Әхмәт ибн Фатлан нәкъ аларны күрә. Менә бәрәнҗәрләр ди 5000 хатыны ирләре белән ди ислам динен кабул иткәннәр ди. Һәм алар өчен агач мәчет бар ди, шунда намаз укыйлар дип язып калдырган. Менә бу кызыклы, анда юлда килгәндә үк инде шуларның берсе иң күренекле болгар кабилләрнең берсе бәрәнҗәрләр ислам динен. 5000 ул вакыт өчен бик зур сан. Аннан соң Ибн Фазланны без укыганда шуны сизәбез. Чынлап булара укыганда ул һәр вакыт билгеле үзенең ролен бераз күпертебрәк сөйләргә тели. Чөнки аның бурычы хәлифкә кайткач әйбәтләп отчет язу кызык. Ул хәлифкә кызык табылырга тиеш. Һәм Ибн Фатлан шушында хәлиф алдында үзен зурайтырга да тели. Күпертүләр, ниләр сыман нәрсәләр бар. Әхмәт, шуңа карамастан бу бик кыйммәтле чыганак безнең өчен. Яңадан кайтабыз Азов буе һәм Хәзәр болгарлар һәм хәзәрләр вакытында. Бу вакытта инде әйткәнебезчә Азов буе болгар дәүләте юкка чыга, Хәзәр калганлыгына кушыла. Шуннан соң башлана инде гарәпләрнең башка җирләрне яулап алулар, аеруча Үзәк Азияны. Элек без Урта Азия дип йөртәдек, хәзер Үзәк Азия дип йөртәбез инде шул дәүләтләрне. Анда Төркия калганлыгы шулай ук таргалгач бик күп дәүләтләр барлыкка килә. Бу угызлар, иң борынгыларыннан угызлар, Сәлҗүкләр, соңрак Караханилар, Таһирилар, Сафарилар, Саманилар һәм башка шушындый дәүләтләр барлыкка килә. Һәм шулар инде бу вакытта гарәпләрнең юлбашчысы, ягъни гаскәр башлыгы Күтәйбә була һәм шуның җитәкчелегендә 8нче гасырның 20нчы елларында да шулай ук бу дәүләтләрдә ислам дине тарала башлый. Күрәбез, әле болгарлар көньякта, Идел буенда түгел әле, алар ике арада экономик сәүдә бәйләнешләр бик ныгый. Гомумән бу яктагы халыклар инде билгеле Урта Азия, Үзәк Азия халыклары сәүдәне борынгыдан бирле нителәр, шушындай элемтәләр нәтиҗәсендә шулай ук болгарларда һәм хәзерләрдә ислам дине нык тарала башлый, тыныч юл белән. Алай гына түгел, 10нчы гасырда яңадан икенче мәртәбә була инде, тегесе көчләбрәге, монысы инде тыныч юл белән хәзер калган ислам динен кабул итә, Яһуд диненнән баш тартып. Һәм алай гына түгел, аның вәзире һичшиксез
әле Яһуд булганда да вәзире булырга тиеш була мөселман динендә һәм аның шәхси гвардиясындагы кешеләрдә Харәзмлеләр була һәм аларда мөселманнар булалар. Ләкин мәсьәлә хәзер нык үзгәрә, ул да булса нинди юнәлештәге ислам дине. Урта Азиядә тарала Әбу Ханифа тәгълиматы ислам динендә күп кенә шундый юнәлешләр бар. Төрле регионнарда төрле юнәлешләр бар. Мәликиләр, Ханбалилар һәм башка юнәлешләр, ә монда Әбу Ханифа. Әбу Ханифа юнәлеше ул башка юнәлешләргә караганда тынычрак, лояльрак, ягъни кискен шундый ортодоксаль ниләр түгел. Һәм иң кызыгы ул бу юнәлеш, Хәнәфия юнәлеше башка җирләрдә таралган вакытта җирле тарихны, шул халыкның гореф-гадәтләрен искә алып тарала. Һәм иң әһәмиятлесе ул шәһәрләр үсүгә һәм шәһәрләр булгач инде фән, мәгърифәт үсүгә, әдәбият үсүгә зур йогынты ясый. Һәм шуның белән кызыксына, шуны алга сөрә бу Хәнәфия мәзһәбе. Һәм бу киләчәктә инде Болгар өчен зур роль уйный. Һәм аның нинди җизле, нинди цивилизациягә керүе белән. Шушы юнәлештәге ниләр шуннан соң башлана инде болгарларның Идел Кама буйларына юнәлеше. Бу төрле сәбәпләр белән бар. Ул кимендә 4 этаптан тора, массовый миграциядан тора, болгарларның Урта Идел һәм Кама буйларына килүе. Берсе аның бәйләнгән Хәзәр калганлыгының юкка чыгу, Яһуд динен көчләп кертү теләгенә каршы. Икенче яктан бәйләнгән Хәзәр калганлыгының үзенең җимерелүе. Менә шушындый төрле сәбәпләр аркасында болгарлар күтәрелә башлыйлар. Демәк, 4 мәртәбә, 4 булып миграция булып безнең якларга. Һәм билгеле монда да анда килде дә, атта җигереп килде дигән сүз түгел. Алар бик озак күчеш була бу, озак күчеш була. Демәк, 7нче гасырлардан башланып инде ул шул 8нче гасырның урталарына хәтле дәвам итә. Бу күчеш вакытында да төрлечә ни күрәбез. Һәм әгәр дә археологик материалларга мөрәҗәгать итсәк, соңгы вакытта безнең бик кызыклы ачышлар башланды. Элек без бераз шикләнеп карыйдык нәрсәгә. Менә бу мөселман каберләре, бу зиратлар дигән нәрсәләргә мин күздә тотам шул көньяклар турында. Дон, Азов, Төньяк Кавказ җирләрендә археологларның. Мәсәлә нәрсәдә тора? Мөселман каберләренең дә әйберләр юк. Әйберләр булырга тиеш түгел, ул гына санала. Үлгән кеше инде яшәгән дөньясын онытырга тиеш, ул оҗмах дөньясы яки башка дөнья белән яшәргә тиеш. Шуңа күрә әйберләр булмагач, археологлар әйберләр белән генә бит инде даталыйлар, ягъни качанга каберләр икән ача алалар. Шуның өчен бу проблема калган иде, ләкин соңгы елларда андый ышанычлы ниләр ачылды. Бу якларда аларны хәзергә сагырак килеп 9нчы гасырга калдыралар. Минем уйлавымча, әле ачылыр тагын да борынгырак ниләргә. Һәм шушы нәрсәләрдән чыгып, тагын бер чыганак турында, моны мин әйтер идем, ярым легендар чыганак турында мин әйтмичә булдыра алмыйм. Бу 16-17 йөздә язылган Госманлы, аның исеме Мөхәммәд бине Мөхәммәд, псевдонимы Чыкрыкчы Зәдә дигән автор, 6 бармак дигән бик саллы калын китап яза. Һәм бу китапта ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең еллап башта елны күрсәтә дә, аның эшләрен, хәтта төшләрен, шундый ниләрен нечкәләп яза. Һәм 629 елга җиткәч, безнең дата белән Һиҗри белән 7нче елга җиткәч, яза шул болгарлар турында. Менә болгарлар аларның
үзләренең юлбашчылары да исеме атала. Фарух бине Гамру Хизами дип атый. Һәм үзен ислам динен кабул иттеләр. Һәм шушыны тагын да ныгыту өчен, һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең үзенең хәйр фатихасын алу өчен илчелек җибәрә. Мондый илчелекләр башка җирләрдән дә килгән булырга тиеш. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр үзе махсус менә шушы илчелекләрне кабул итү өчен Мәдинәдә йорт салдыра. Һәм болгарларның илчелеге шунда килеп, Мөхәммәд пәйгамбәргә хәйр фатиха сорап мөрәҗәгать итәләр. Билгеле, Мөхәммәд пәйгамбәр бик сөенеп, хәйр фатихасын бирә. Болгарлар да зур бүләкләр белән килгән балалар, агатлар, башка нәрсәләр турында сөйлиләр. Мөхәммәд пәйгамбәр дә аларга бүләкләр биреп, аларны озата, аеруча менә бу аның дирһәм бирүе. Динар түгел, алтын акча түгел, дирһәм бирүе бик кызыклы, чөнки ишетеп беләм һәм дини китапларда язылган булырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр алтын акчаларны гомумән алтынны ниндер кабул итеп бетермәгән. Тупасрак әйтсәк, шайтан нәрсәсе сыманрак итеп кабул иткән була. Һәм шуннан соң бу илчелек үз җирләренә кайталар, сөенә. Ләкин монда без беләбез, Азов бие Болгар дәүләте, аеруча аның иң күренекле күбрәк хан Византиягә күпмедер дәрәҗәдә буйсынган була. Һәм Византиядә, Константинопольдә ул тәрбияләнә, хәтта христиан динен кабул итә дип әйтәләр. Шуны ишетеп, Византия императоры Ираклий бик ачуы килә һәм аны чакыртып китереп, син бу ислам диненнән ваз кич, син христиан динендә, ләкин инде аннар мин сиңа бик күп җирләр бирәм. Бу вакытта 7нче гасырда Византияның иң кыдырәтле вакытларының берсе, хәтта Төньяк Африка һәм башка җирләрдә кергән була инде Византия территориясына. Ләкин болгарларның юлбашчылары моннан кискен рәвештә баш тарта. Ислам дине Мөхәммәд пәйгамбәрнең биргәнне ул иң тугрылыклы юл дип без аннан баш тартмыйбыз. Һәм болгарларның юлбашчылары җәзалап үтерә, асып куела. Менә шушы вакыйга сөйләнелә. Бер яктан чыннан да мондый типтагы легендалар шактый таралган була. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәрнең үз кулыннан ислам динен кабул итү зур мәртәбә санала һәм борынгы булып санала. Шуның өчен мондый ниләр белән, ләкин менә мин кыскача гына әйткән бу сөйләп киткән легенда үзенең тарихи вазгыятькә туры килү белән, шул вакыттагы вакыйгаларга туры килү белән бик кызыклы. Шул Византия бар, шул Азов көньяк болгарлар бар. Мөхәммәд пәйгамбәрнең ничкә, хәтта алтын да түгел, көмеш бирүе һәм башка вакыйгалар бик реаль булып тоела. Төпсүзем көньякта археологлар 9нчы гасыр зиратларын итсә дә, моны тагында шундый вакыйгаларны очратырга, язма чыганакларында һәм археологик материалларында киләчәктә табылыр дип ышанам. Һәм хәзер инде, димәк, болгарлар, димәк, без сөйләп киттек инде, Идел буенча безнең җирләргә килеп җитәләр. Бу 8нче гасырның уртасында соңга калмый, инде башта аларның әле дәүләтләре булмый, башта ярым күчмә формада яшиләр. Ләкин иң беренче чиратта урнаша Багдад белән түгел әле. Үзләрендә истә калган көньяктагы хәлләрнең иң күренеклесе бу Үзәк Азия белән нык элемтәләр һәм аннан Хәнәфия мәзһәбен кабул итеп алу. Һәм шуңа күрә алар Урта Азия белән ныклап сәүдә итә башлыйлар. Һәм бу вакытта аеруча Саманилар дәүләте көчле була. 1000нче елга хәтле яшәгән Саманилар бу нигездә әле төрки дип әйтеп булмый. Үзәк Азия 11нче гасырдан ныклап төркиләшә башлый, бу 10нчы гасыр. Элемтә шул хәтле көчле була ки, башлана шул утрак тормышка күчү, аннан соң
İslam dinine has bulgan hem Hanefi dinine has bulgan görünüşlerinin nıklap urnaşuuna kitire. Hem Samaniyalar devleti, başkalası Bukhara, Bulgarlar devleti için üzerine bir mayak ola. Her işte de onları aşarga tırışı nersesi küzetile. Bu akşa meselesinde de mesela bir kızıklı görünüşü var. En birinci akşalarının birisi 908 yıllar bilen ona datalıyorlar. Bu akşada iş kişinin ismi. Bulgar için Bulgar akşasındaki iş kişi ismi. Birinci isim Halif bu vakitteki Muhtadir'in ismi. İkinci Samaniyalar devletinin başlığı İsmail'in ismi. Hem üçüncüsüne Cafer'in ismi. Yani almışının ismi. Bilgili Cafer hiç de özünün aftayının iş kişi bilen bilmez diye. Özünün ismini koyuyor. Emine bu isiminin indi görünüp tura min Muhtadir'in buysanam, min Samaniyalarga buysanam deydi. Lakin bu buysanılar orta gasırlar için ulhatlı için buysanu değil. Çünkü Bagdad'da yirak, Bukhara'da yirak o vakitler için bu üzerine göre nominal. Lakin bu halk içinde, öz halk içinde min dereceli kişilerge buysanam min deyip. Hem üzerinin düşmanlarında. Mena kelip karşı kelmeyiz, min şun. Benim hocalarım ne şundiler, dünya gülemindeki kişiler deyip eytirge tilegendir. Hem bana biz türlü nelerde görürüz, türlü şahıslarda, ekiyimlerde de, silişlerde de, hem şularda da Samaniyalar devletine aşatıp devlet sürgü umtılışını görürüz. Bana şuşunday vakitte indi eli Hazar Kağanlığına buysunudan kutulmagan Bulgar devleti. Hem Hazar Kağanı yışkına hem özü de bu yaklarga yol bilen kile hem onun maksadı şulay öyle Bulgarlarını Yahudi dinine gündürü bula. Hem özüne buysundırıp, dağında buysundırıp tuttuğu için o hatta Bulgar devletinin hakiminin bağlıların özüne tutuk itip ala, yaki kızlar olsayın kanize gitip ala özünün garimine. Bu indi bir hırlıkla hem orta gasır için bir korkunç görünüş. Çünkü köpküne o vakitte ızgışlar taht için barak kürüş. Şunun için taht varisi biknik saklıyorlar. Onu isen soğuyup görge tırşarlar. Izgışlar gelip çıkmak için. Bu taht varisi nide? Hazar Kağanlığı'nın başkalası İtil şehirinde Kağan Sarayı'nda tura. Mene şunday narsalar yaşaygaç bu hurlaklı, bu içinden de hurlaklı beylikten kutuluğu için almış, yani bu vakitte oğundul Cafer ibn Abdullah Bagdad'a İslam dininin en görünüklü kişisine, üzerine müracaat etti 921 yılda. Hem onda bu haberini, bu hatını, ol yazan hatını bek zorlap kabul ettiler, bek katı siyneler. Niçin siyinu? Niçikinde yide inşe aklimdeki halk İslam dini şulay ettirip kabul etsin inde. Mine bizning İslam dini, mine bizning din deb bek şartlanırlar. İkarada inde kafir bulgan, mecuside bulgan halklar yaşay. Bu bütünley ayrılıp durgan bir yer tübek. Şuna göre onlar bek nik hazırlanıp hem bulaşak zor akşalar alıp yönelerler. Cafer üzerinin hatında tüp nerselerini soruyor. İslam dinini kabul etem soramıyor, andi söz yok anda. O soruyor, Hazarlarga karşı Krepes kırığa, Kalga kırığa soruyor. Hem İslam üzeklerinden biknik Irak'ta bulgaç, İslam dini bir katavla, hem dini eserler bir katavla, onlarını anlağı için okutucular soruyor, onlarını anlatıcılarına soruyor. Hem üzerinin ağırlığından zarlarını ala hem darular soruyor. Bana şu işin ersene negizde soruyor. Hem bu ilçilik bik uzak ile yıldan yılga yakın mı, yıldan artık mı
1922 yılının şol hazırge may ayına indi bik zor tutkarlıklar bilen çünkü Hazar aşağı gelip bulmuyor. Bir çaylığına yol bularıydı. Hazar Allah'ını civermiyor. Şunun için eğlengeç yol bilen Orta Azya aşağı Harazm, ondan sonra Künyak Ural boyu dalalları, Urgenişler aşağı Bulgar iline kelip jite. Hem Bulgarlar bana bik zorlap karşı alırlar, hem bunda indi karşı alının da yılası bir kızıklı. Mesela Bulgarlar 2 fersah, yani 10 kilometre Irak'tan karşı alırlar. Alarını iltibir dürüsürege şu Bulgar devletinin, Bulaşak Bulgar devletinin baş hakimi, alar ilçiliklerinin üstüne kümüş akşalar sibe. Hem bu bir kızıklı yıla. Biz hazır mesela kelin düşkende akşa sibe biz şiklevlerge de alıştırabız degende mina şuşunday. Yani bu Irak'tan yot bulgan, bütünne kurmayan kişilerini uz itu yılası. Alarını nitu yılası. Şundan sonra indi, öyle bir nindi şehirler turunda söz var mı? Ahmet ibn Fazlan bir şehir turunda da söylemi. Min kişi siyarlık zor şatırda, yani iltiberinin stavkasında kabul ederler. Zor tantanalı meclis kahatlı biraz kötüp durarlar. Çünkü 4 ülkeden hakiminin kişileri ülkenin başlıkları kelip jiterge tiyiş bola. Hem bu penceşmede indi jiyılarlar. Mında indi şu sözlerden sonra Bulgar devletinin 4 ülkeden turganında anlaşıla. Hem şuşunda tantanalı revişte demek oku bula, halifinin hatını oku bula. Barsı da oya vurat, Allah Ekber, Allah Ekber deyip şuşu hatını ederler. Hem barsı da şatlanırlar. Hem de Ahmet ibn Fazlan'ın seyahatnamesi bir sürege yazmaları bizimkinlerge hatlı gelip gitken hem bu Bulgar devleti işingine değil, Rus devleti, Uğuz halkları içinde bugünkünde de bir kıymetli şağınak bulup tura. Olga taba nerse bulasın. Olga taba indi biz eytalabız bu kübrek arkeologik meselelara qarab. Arkeologik meselelarda Müslümanına en birinci kursata turgan narsa kabirler, ziyaretler. Yani Müslüman ilası bilen kümüle turgan kabirler olsa, bizalarını indi İslam'ın taralışı ittirip qalıyız. Hem 10. asırının ahırına biz kurabız indi Bulgar'ın bar yerinde, bar içtimai katlamında indi İslam dininin ütüp kırığı, nıklab ütüp kırığı. Bilgilerde köpmedir derecede mecüsiler de bulgandır. Lakin indi onlar Bulgarların tarihini hal etmiyorlar. Şu Müslüman Bulgarlar, Bulaşak Bulgar devleti hal etti. Hem mındı ilçelikini kabul ettiğinde İTÜ devletinin tırgızıla başlığında kürsete Bagdat ilçelikinin kabul ettiği. Tağın bir kızıklı nerse var. Ahmet ibn Fazlan meselesinde o Bulgarlarını Hanefiye mezhebinden mezhebin özgertirge tili. Özünün mezhebin Malikiler mi de Hanbaliler mi mezhebin tağırga tili. Bu prinsipiyel mesele bile Cafer ibn Abdullah yani Bulgarlarının başlığı akşanın yok ikenliğini anlağaç krepi süzü için. O akşalar bulmay qala çünkü yolda konfiskasiya bulmay qala şu akşanı alatırgan hem şundan sonra almışının indi biraz keyifleri kırırlar, sürürler bu meselelerge. Hem indi müezzin azanga şakırını ikiletü meselesi bitirirler. Bunda prinsipiyel bir katı tıra. Demek bu yaktan Bagdat ilçeliği oңышқа erişalmıyor. Hem ul hatlı Bagdat ilçiliğine İslam notarattı diyen nersenin de biz ağız tutup eytalmayız. Çünkü ekirine Bulgarlarda üzlerine hasrak İslam dini torala başlıyor. Bu nersede Hanefiye mezhebinin de ilişi zor.
bik köp şehirler barlıkka tiz arada. Bulgar devletin hatta şit bulgan Skandinaviya sagılarında da Gardarika şehirler ile diye atıyorlar. Şundan da arheologlar tarafından bir Mongol yollarına hatligine bulgan 170 şehir izleri kazıp tekshirildi yoki yazma şahanaklardan bilgilendi. Endi 6. yılından gitsek, o 190'lap. Lakin bilgiler biz şundan da şın şehir şuşulay köp bulgan deb aytmaymiz. Çünki onların kaybırları zamık rövüşünde de bularga mümkün. Lakin baribir şuna qaramasdan bu bik köp sonlar. İkinci yoqdan Bulgarlardagi İslamның o'zinchalik şunda ol bik qatg'iyroq. Hatta İslam özeklerine qaraganda da, O'rta Aziyaga qaraganda da, Bagdadga qaraganda da tog'inda qatg'iyroq. Ne üçün? Elgide bayağı olar Müslüman özeklerinden nık ayrılıp duralar. Onların İslam'ını tutu hem onu taratu meselesi bir kıyın, bir problem ala. Çünkü bütün yoktan onlar ya meclisiler bilen eğlendirip alıngan ya indi Künbatışka tabi indi bu vakıtta indi Rus devleti şulay yok Hristiyanlaşa bara o yoktan da bir problema ala. Şuna göre onlar toğandan nıgırak, diskindirek diye aytırayım, yolalarını öterge tırışalar. Tügel kitabı, yalgışa görmek degen ne bileyindi. Hem şundan da bu Bulgar kabirlerin nıklap tekşirgen, hem Bulgarlarda İslam dininin toralaşın fenge koygan, fenni negizge koygan kişi ol İlina Aleksandr Mikhalikova. Onun Müslümanlığı nikrepli degan hizmeti indi 70. yıllarda çıkkanı hem olanda bir yaxşı negizlep yazma şahanaklarga da hem o'zi qazıp tekşirgen, o'zi ko'rgan deganda o'zi öğrengen kabirlerge toyan neticeler yasay. Hem ol aytib qo'ya Bulgar kabirlerinin yönelişi bik tügel. Hem hatta ayrım priborlar yolu bilen kullanılgan. Şundan da o priborlar mesela min taptım diye aytalmayayım da min iktibar ettim. Gnomonun astı tabıldı. Köpten tügel minan bulay kalendarına diye bitireyim. Çünkü onda hayvanlar bir artlı atıyorlar. Yani hayvan kalendarı boyunca yasalgan. Lakin saat onun toyağına yok. Toyağı çünkü alınmalı bulgan ya çıkıp kaldırgan ulan ya yoğalgan. Lakin bu kişkenegine şuşunday tügerek kolay jiz olunda demek saatlerinin de şuşu hayvan isimleri bilen atalığı hakkında söylüyor. O nerse gacap bulma, hatta burunlu Türkiye vakitlerden olunda bilgiler saat edip kullanır mesela. Saati, bar saati yani başka formada. Hem onlarsın adaptasyon bara Müslüman dinine. Hiç de itirak gerekmiyor bitinde. Öyle küpten tügül diye aytımında Tengri dinine kukke tabangan. Hem mecusilik de tügül indul. Tige her vakit Tengri ismi bir diyen söz bilen, yaki kuk diyen söz bilen kullan. Yani başka şey ondan da yukarı ne yok. Bilgili ona boysungan başka Allahlar var, lakin ul halite. Bütün için hatta ol İslam dinine biraz yakında çünkü ol içtimai turmuş, devlet turmuşu bilen nık idare ete turgan din. Mesela burunlu Türkiye'den de kalanlar küpte varlıkka kere Tenger alarga akıl bire diyen nerseler. Hem ikinci mesele bir bolu. Mesela İslam dininde la ilaha illallah diyoruz. Bu en birinci Müslüman dininde olsa şu formüllerine itirat iş. Allah'dan başka Allah yok. Bunda Tengri'den başka Tengri yok. Buna şunun için küpmedir derecede şu ruhi negizde İslam dininin toralığını jingleyte hem bunda küpmedir kompromista varlıkla kila Tengri bilen Allah'ını biz bugün günde de bir sinonim revişinde diğerlik meşitlerde de
kullanabız. Bu yaraşuның bir forması buldu. Başkaça ul xatli, tiren, şul xatli tiz rəvişdə taralmasıydı. İndi 11-ci əsrinin ortalarına, ahırlarına şən Müslüman dövləti olarak tanıla. Hem alğa taba yazma şaganaklar, seyahatçilerin yazımında en birinci Bulgar, ol Müslüman dini. Onlar Hanefi mezhebinde diyen söz en birinci. Yeki koyu vakit kızıkta balıp gitemeye, onlar iki güne söz yazarlar Bulgarlar türünde. Bulgarlar, Müslümanlar, onlar da küp munşa. Şuşunday нәрселер bilgili min qat aytganim var. İslam dini ol dingine tugul, min günah formasında aytmayman. Ol sivilizasiyanın forması hem Bulgar devletinde nıqlap, jeyle bütün İslam dininin en birinci özünden çıkan нәрселер var. Mesela yazma kültürsüz İslam dinini göz alına getirip olmuş şeklin üzerinde Kur'an tura. İkinciden Allah'ın bir sıfatı, onun 99 sıfatı, epiketi var bitinde. En soňgusy bir Allah'ın abile. Yani şuşu fenge ımtılış, bilirge ımtılış, tanıp bilirge ımtılış, indi İslam'ın üzerinde uttura. Hem ikinci yaktan bilgili Bulgarlar, üzlerin tegendiminde İslam dinindegine tügül, İslam üzeklerinde bulgan gıylem üsüşün, matur edebiyat üsüşünde, yazma kültürünün üsüşünde, mektep medreseler üsüşünde başında kabul itibarlar. Koy bir nerse muadda formasında bula. Kiyimde şulay. Aşağı meselede de şulay. Bulgarlarda İslam dininin taralışı şulay bir kızaklı. Arheologlar üzlerinin sezonlarında tavuk köpek pişirmek vatıklar yiyip koyarlar. Hem tavuk köpek hayvan siyeklerini yiyip koyarlar. O hayvan siyeklerini de Dung'u siyegin tabu için bizim Ayda Grigoriyna Petrenko bir tırışıp karadı. Kızgança karşı bir siyekte tabılmadı deyip etmeyeyim. Bilerin ortasında o tabıldı. Lakin yanında Rus, Slavyan gayrebeşisi üyeleri yaşayan ikenliği açıldı. Hem bir küp başka нәрселер türünde söylerken.